Республикада гриппка һәм ковидка каршы вакцинация һәм ревакцинация кампаниясы дәвам итә. Әйтик, Чаллыдагы барлык өлкәннәр һәм балалар поликлиникаларында бу эш тулы көченә бара инде. Теманы Чаллыдан Лилия Гатина дәвам итә. Кемдер грипптан яки COVID-19 прививка сайлау алдында тұрса, Рәнис Валиев бір юлы 2 прививка ясата. Чаллылы сүзләренчә, ел сайын иммунлаштыру аркасында гына ул бернинди дә авыруны йоктырмаган. Эштә без инде эшлибез кешеләр белән бит инде. Кешеләр белән эшләгәчтән шул ни профилактика, чтобы чирләмәскә. Шуңа жасыйбыз прививка ел сайын. Вакцинация алдыннан мәҗбүри медицина тикшерүе үткәрелә. Табиб рөхсәте белән генә грипптан һәм COVID-19 2 прививканы бер юлы ясатып була. Яңа коронавирус инфекциясеннән кул башына прививка ясатырга яисә назаль вакцина кулланырга була. Ел фасыллары алмашынганда һәр вакыт инфекцион авырулар арта, шуңа да табиблар үз сәламәтлеген турында алдан ук кайгыртырга киңәш итә. Бүгінгі күнде вакцинация коронавирустан, грипптан бірге бара. Бу ике вакцинацияны бірге ясарга була һәм без бу вариантны үзебездә рекомендовать итәбез. Шуның өчен үзегезнең сәламәтлегегезне саклап калыгыз, профилактика өчен вакцинацияларны ясагыз. Өченче шифаханәдә генә дә бер тәүлеккә беренче компонент белән 20-30, икенчесе белән 50-60 кешегә прививка ясала. Шулай ук грипптан 50-60 кеше иммунлаштыру уза. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар.